баға фонды менә нәқ менә татар җырын, татар моңын саклауда ул бик зур роль уйный. Бик әһәмиятле роль уйный. Чөнки менә бүген без күреп торабыз, балалар тири тавыш белән җырлый. Һәм монда бик күп халык җырлары. Башка солянка концертлары монда, эстрада концертлары монда, халык җырлары, моңлы җырлар анда бик аз гомумән яңгырый. Шуңа күрә менә монда татар моңын саклап калуда менә Вагапов фонды дип әйтик инде, менә Рифат Ахмәтович ул бик концерт программасын барлаганда менә шулай әйберләргә бик зур игътибар итә. Тим лауреат алдым, шул вакыттан соң без Рифат Ахмәтович белән договор төзедек. Эшли башладык та, менә шул проектта шулай катнашам инде, Аллага шөкер, бүгенге көндә. Азат Абитовның, Гөлсерин Абдуллинның, Артур Шыгаеповның һәм Ранис Габасовның безнең белән контрактлары инде бар Вагапов фестивале белән. Башка артистлар, алар безнең дусларыбыз. Бу концертның максаты инде беренче булып ул менә шул яшь таланларны, бик талантлы егетләр, кызларны публикага күрсәтергә. Һәм инде бүген монда аларның кайберләренең зур сәхнәдә беренче чыгышлары булды. Вагапов фестивале ул бик профессионал яктан авыр конкурс, кыен. Һәм инде син аннан Вагапов фестивале лауреаты булгач та инде, ну все, дальше ничего не страшно, ну в вокальном плане. Һәм алдагы көннәрдә әле татар җырына үземнең илешемдә кертергә уйлыйм гына. Халык җырлары һәм әлбәттә генә данлыклы җырчылары безне беренчек тә белмәс идектер дип уйлыйм. Шушы конкурслар ярдәмендә генә без менә шулай үсәбез, халыкка күренәбез.